Диңгез кебек күкрәп утырган иген кырларында суктырыласы мәйданнар күләме көннән-көн кими. Бу баграж җитештерү комплексының Сармаш бүлекчәсе кырлары. 432 гектарлы көзге будай басуында бер юлы 6 комбайн эшли. Быелга котлаулы һава торышы шартларында да инде егетләр тырышып эшлиләр. Әлеге басуда хәзер менә безнең 6 комбайн эшли. Басудан туп-туры элеваторга ташыйбыз. Техника белән үзеклекләр юк, машиналар җитешә. Сармаш бүлекчәсендә 767 гектар мәйданда көзге будай үстергәннәр. Уңыш гектарыннан 40 центнерны тәшкил итә. Җыйган уңышны КАМАЗ машиналары Зей элеваторына ташый. Машина йөртүчеләрнең, комбайнчыларның максатлары уртак. Уңышны яңгырларга кадәр югалтуларсыз җыеп алырга исәпләре. Сары геребедәй бөртекләр комбайн бункерыннан машина арбасына ага. Игенченең ел буена көтеп ала торган иң куанычлы мизгелләре бу. Восток агрофирмасының Нива җитештерү комплексы кырларында да эш гөрли. Игенчеләр көзге будай суктыра. Аларның һәр минуты исәптә, техникалар туктап тормый. Уракка төшүне түземсезлек белән көткән механизаторларның берсе Госман Сафиуллин. 20 елга якын комбайн штурвалы артында. Быел погода бик әйбәт түгел, киндә яңгырлар, шуңа карамастан да без бәдрәк возможность булуга, басуга кирип китәбез. Урожайлар әйбәт быел. Район буенча бөртеклеләр барлык мәйданның 26%-ында җыеп алынган. 1 гектардан уртача уңыш 42,8 центнер тәшкил итә. Адилә Бирханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.